Тамыр телеканалы үзенең тугры тамашачыларына елдагысы Яңа ел бүләге әзерләй. Быел ул Бирешмә кыш бабай дип аталган сагу, матур һәм мажаралы мюзикл. Әлеге вакытта иҗади төркем уның өстендә зур эш башкара. Съемкаларның һәрбер көне кызыклы үтә, чөнки мюзиклда төшергә текә геройлар чакырылган. Был әкиятта мин явыз кеше булып уйнayam, корпорация, күдлек корпорацияның директоры булып. Мин беренче тапкыр төшәм, миңа беренчедән авыррак булды явыз директорды уйнарга, чөнки мин бу тормышта ябай һәм изге күңелле кешемен. Мюзиклның төп рольләрен күптән инде үсмерләр арасында һөю яулаган Бирешмә сериалының геройлары уйный. Улар үзләренең дуслыгы, бердәмлеге, тырышлыгы менән Кыш бабайды бирешмәскә өйрәтә. Бәйдә шундый хәл. Безгә миллион алгы күзлек кирәк. Бөтә дөньяны бит инде депрессияны сыгар. Мюзиклда төшергә ысын Кыш бабай килә алмаган. Әлеге вакытта ул кызлар егетләргә бүләкләр тарату белән мәшгуль. Әмма уның ярдәмчылары күп. Шуларның бере Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт драма театрының күренекле актеры Хөрмәтулла Үтәшев. Уның тылсымлы көче бар, ул кулыннан килгән ярдәм итә ала, эшләй, ягъни ул ысын Кыш бабай һәм уның бар теләге әлбәттә балаларга һәм олыларга Яңа ел могҗизаһен бүләк итәргә теләй. Ләкин ниндәйдер каршылыктар бар, шул каршылыктарны үтеп, без әлбәттә фильмның алагында байрамга килеп җитәбез. Бunda инде тамашачыларны түгемлек белән һәм кызыксыну белән карарга сала. Бирешмә Кыш бабай мюзиклын төшерү бер ай элек кенә башлангайны. Оста режиссерлар һәм мөхәррирләр был эшкә ең һызганып тотынды. Иҗади төркем безгә бар серләрне дә асып бетмәне. Шуңа күрә, дуслар, был мажаралы тарих нимә менән беткәнен белгегез килһә, мюзиклда карарга онытмагыз. Азамат Бергали, Марат Юнусов, Тау-Тау хәбәр өчен.